Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мәктәптә яңа кагыйдәләр, укучыларга телефоннар һәм башка электрон җайланмалар куллану тыела. Видео күзәтү камералары язмалар ярдәмендә тоткарланган. 35 яшьлек ир-ат бензин белән эшли торган печән чапкыч урлауда гаепләнә. Түбән Кама районындагы 248 йорт хуҗалыгына чүп чыгару өчен түләүне яңадан исәпләячәкләр. Гринта шәхси счетларны тикшергән. Намуслы хезмәтләре өчен Фәйзидин улы татар телен саклау һәм үстерү буенча эше белән хәзерге әдәби татар теле үрнәге статусын ныгытты. 892 Түбән Камалы республиканың электрон мактау тактасында урын алды. Яңа юллар, заманча балалар мәйданчыклары. Безнең ишегалды бәйрәмнәре дәвам итә. Җәйге каникуллар тәмамланып килә. Яңа уку елына план кору вакыты. Бүген шул уңайдан мәгариф хезмәткәрләре өчен август киңәшмәсе үтте. Халык иҗаты йортында елдагыча педагоглар, укытучылар, тәрбиячеләр очрашты. Җыелыш Түбән Кама мэры Радмир Биләев, Россия Дәүләт Думасы депутатлары Айдар Метшин, Олег Морозов һәм Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин катнашында узды. Төп доклад белән Түбән Кама районы мәгариф идарәсе җитәкчесе чыгыш ясады. Рөстәм Хуҗин киләчәккә максатлар һәм планнар белгиләп, узган уку елына йомгак ясады. Халык иҗаты йортында булачак төзүчеләр, инженер-конструкторлар җыелды. Балалар кунакларга үз осталыкларын күрсәтә. Түбән Кама мэры Радмир Биләев һәм Дәүләт Думасы депутатлары Айдар Метшин белән Олег Морозов мәгариф өлкәсендәге проектлар белән шәхсән таныша, кызыксына, сорауларын бирә. У нас маяк по всей Российской Федерации в конкурсе профессионального. Да ладно. Так что браво. Укытучылар, тәрбиячеләр, мәгариф өлкәсе ветераннары август айында уздырыла торган педагогик киңәшмә аларны бер мәйданда очраштыра. Җәйге каникуллар тәмамланып килә, алда яңа уку елы. Төп доклад белән Түбән Кама районы мәгариф идарәсе җитәкчесе чыгыш ясады. Рөстәм Хуҗин узган уку елына нәтиҗәләр ясап, киләчәккә максатлар билгеләде. Милли мәгариф темасы ел саен киңәшмәдә аерым урын алып тора. Узган уку елында Түбән Кама районынан милли олимпиадаларда 16 укучы призлы урыннар алдылар. Нәтиҗәдә катнашу нәтиҗәсе безнең 58% булды. Туган теленнән төп дәүләт имтиханны 314 бала тапшырды. 312-се татар теленнән, 2-се чуаш теленнән. Бердәм дәүләт имтиханны безнең 35-нче лицей укучысы Алия бирде. Быел 49-нчы балалар бакчасында һәм 5 мәктәптә капиталь ремонт ясалды. 1 сентябрьдә парталар артына 34 меңнән артык укучы утырачак. Шуларның 3 меңгә якыны 1-нче сыйныфка баручылар. Яңа уку елында тәртип өчен билге куя башлаячаклар. Бу система сынау рәвешендә 31-нче лицейда һәм 33-нче мәктәптә кертелә дип белдерде Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин. Бүген чын мәгънәсендә зур бәйрәм. Сезнең районда түгел, бөтен республикада, чөнки сездә августта киңәшмәсе бара, яңа бурычлар, яңа максатлар куела һәм сезнең барыгызга да уңышлар телим. Радмир Биләев педагогларга яңа уку елында уңышлар теләде. Россия Дәүләт Думасы депутатлары Олег Морозов белән Айдар Метшин да укытучыларга җылы сүзләрен җиткерделәр. Конференция матур гадәт буенча иң яхшы хезмәткәрләрне бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Альбина Вәлиева, Вера Моратова, НТР яңалыклары. 1 сентябрьдән Россия мәктәпләрендә дәрес вакытында кәрәзле элемтә файдалануга кагылышлы яңа кагыйдәләр үз көченә керә. Укучыларга телефоннар һәм башка электрон җайланмалар куллану тыела. Бу таләп тормышка яки сәламәтлеккә куркыныч янаган һәм башка гадәттән тыш хәлләр вакытында гына кулланылмый. Тәнәфес вакытында телефон куллану рөхсәт ителә, әмма аның тәртибен һәр белем бирү оешмасы үзе билгели. Бу хакта мәгариф министры Сергей Кравцов искәртте.
Бензин белән эшли торган печән чапкыч урлауда шикләнелүче тоткарланган. Зыян салучы Химиклар проспектында урнашкан уку йортына тәрәзәне ватып кергән. Видео күзәтү камералары язмалары ярдәмендә полиция хезмәткәрләре шикләнелүченең шәхесен ачыклаган һәм аны тоткарлаган. Ул моңа кадәр дә шундый ук җинаятьләр кылган өчен хөкем ителгән 35 яшьлек ир-ат булып чыккан. Тоткарланучы гаебен таныган һәм печән чапкычның комиссия кибетенә тапшырганын сөйләгән. Полиция урлаган әйберне кайтарган. Гаепләнүчегә карата җинаять эше кузгатылган. Ир-атка 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү җәзасы яный. Каты коммуналь калдыклар белән эш итү буенча төбәк операторы Гринта шәхси счетларны тикшергән. Нәтиҗәдә чүп чыгару өчен түләү исәпләнмәгән 3000-гә якын йорт хуҗалыгы ачыкланган. Аларның 248-е Түбән Кама районында урнашкан. Әлеге йортларның хуҗаларына хезмәт өчен түләү яңадан исәпләнәчәк. Тиешле суммалар якын арада киләчәк квитанцияларда күрсәтеләчәк, дип хәбәр итә төбәк операторының матбугат хезмәте. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Түбән Камада яшәүче 892 кеше республиканың электрон мактау тактасында урын алды. Алар үз һөнәренә тугры булып, намуслы хезмәте белән шәһәр һәм район тарихына өлеш керткән шәхесләр. Шуларның 21-ен Гаилә паркында узган хезмәт һәм батырлык фестивалендә хөрмәтләделәр. Радмир Биләев аларга электрон мактау тактасына кертүләрен раслаучы таныклыклар тапшырды. Бу проект Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов карары белән булдырылган. Лауреатлар белән безнең хәбәрчебез аралашып кайтты. Фәрит Фәйзетдин улы татар телен саклау һәм үстерү буенча эше белән хәзерге әдәби татар теле үрнәге статусын ныгытты. Фәрит Имамов Татарстанның электрон мактау тактасы лауреаты. 35 елдан артык гомерен журналистика һөнәренә багышлый. Соңгы 10 елда Туган як газетасының баш мөхәррире булып эшли. Бу шәһәр һәм районда татар телендә нәшер ителүче бердән-бер басма. Мин Туган як газетасында эшләп, бөтен гомеремне шушы шәһәргә багышладым. Аның беренче төзүчеләрен, яктыртты газетада андың алдынгы эшчеләрен, шәһәрнең үсешен яктырттык. Һәм менә шушындый мине Татарстан электрон мактау тактасына эләгүем белән бик шатланам. Гүзәл Яшик Фәрзи кызы Туган якны өйрәнү сценарийлары авторы, текстлар редакторы, китапханә системасы хезмәткәрләре остазы. Гүзәлия Гыйбадуллина татар телен, мәдәниятен һәм туган як мирасын саклауга зур өлеш керткән шәхес. Аңа да электрон мактау тактасына кертүлүен раслаучы таныклык тапшырдылар. Ул Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, хезмәт ветераны һәм Кыл Гали исемендәге милли китапханә мөдире. Минем хезмәтемне, минем иптәшләремнең хезмәтен күреп, исемемне менә шушы электрон тактада, республиканың электрон мактау тактасына күрү минем өчен шу кадәр үзе шатлыклы, үзе көтелмәгән вакыйга булды дип әйтим инде. Яңадан менә китапның ролен күтәреп, үзебезнең шәһәр турында, район турында бик рәхәтләнеп халкыбызга менә сөйләр идек, эшләр идек, бергә эшләсәк, бергә без шәһәребезне күтәребез, чәчәк атуында роль уйнарбыз дип уйлыйм. Хезмәт һәм батырлык фестивале кысаларында 21 Түбән Камалыны хөрмәтләделәр. Алар үз һөнәренә тугры булып, намуслы хезмәте белән шәһәр һәм район тарихына өлеш керткән шәхесләр дип белдерде Радмир Биләев. Сейчас мы с вами находимся в центре города, в парке «Семья». Хәзер без шәһәрнең нәкъ үзәгендә, Гаилә паркында. Түбән Каманың матурлыгы, яшьлеге, төзеклеге халкыбызның тырыш хезмәте нәтиҗәсе. Бүген яшь буынга шушы матур шәһәрдә эшләү һәм үсү өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Шәһәр һәм район халкының уңышлары белән горурланабыз дип белдерде Радмир Биләев. Мин бик шат. Бу беләсезме, минем төрле милләтләр белән эшләү минем билге генә түгел, бу безнең бөтен коллектив эше. Татарстанның электрон мактау тактасы Рөстәм Миңнеханов карары белән булдырылган. Платформада Түбән Кама районында яшәүче 892 кеше урын алган. Лауреатлар исемлеге белән экранда күрсәтелгән QR-код аша танышырга була. Хезмәт алдынгыларының фотолары һәм алар турында мәгълүмат 1 ел дәвамында сайтта сакланачак. Аннан соң исемлек яңартылачак. Альбина Вәлиева, Илья Челноков, НТР яңалыклары.
Тынычлык проспектындағы 95-ші йорт ишек алды, яңа төс алды. Биредә безнең ишек алды программасы кысаларында төзекләндерү эшләре башкарылды. Яңа юллар, заманча балалар мәйданчыклары һәм өстәмә машина кую урыннары. Булар барысы да йортта яшәүчеләрнең көндәлек тормышын уңайлырак итү өчен эшләнде. Бәйрәм уңайыннан эчтәлекле программа әзерләнә. Өлкәннәр дә, балалар да төрле уеннарда катнашып, осталык дәресләрендә үзләрен сынайлар. 2026 елда республикада гамәлгә ашырыла торган безнең ишегалды программасы кысаларында Түбән Кама муниципаль районында 55 ишегалды төзекләндерелә. Шуларның 47-се Түбән Камада, 8-е Шеремәт авылы белән Кама аланы бистәсендә урнашкан. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге саат 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.